Авыл җирлекләрендә айга 2 мәртәбә күчмә утырышлар узуы турында хәбәр иткән идек. 26 ноябрьдә Югары Бәнәче җирлегендә шундый күчмә семинар узды. Киңәшмә эшендә район башлыгы Разиф Кәримов катнашты. Я думаю, значит, эффект от этих данных совещаний есть. Әлеге семинарның нәтиҗәсе бар дип уйлыйм. Урыннарда сез дә әзерләнәсез, хезмәттәшләрегез эшегезне күрә, бу ярышып эшләүгә китерә. Семинарда без агымдагы моментлар турында сөйләшәбез. Двое здесь занимаются птицеводством. Без Урта Пәнәче биләмәсендә бирдә 3 фермер хуҗалыгы исәпләнә, икесе кошчылык белән, яшь инициативлы егет исә авыл туризмы белән шөгыльләнә. Бирдә кунаклар башта Шакиров фермер хуҗалыгының кошчылык фермасында булдылар. Аннан соң атчылык белән шөгыльләнүче Мәрдәншин фермер хуҗалыгында булып, атлар белән йөри торган биләмәне Югары Пәнәчедә үзара салым акчасына Бөек Ватан сугышында катнашып башларын салган авылдашлар истәгенә куйган яңа һәйкәлне карадылар. Киңәшмәнең пленар өлеше Югары Пәнәче мәдәният йортында үтте. Анда җирлек башлыгы Мөнир Туктаров башкарылган эшкә хисап тотып, алдагы елга планлаштырылган эшләрен атады. Утырышта җирлекләрдән салым керү, диспансерлаштыру һәм вакцинация чаралары, газетага язылу барышы, хезмәт базарындагы вәзгыять, үз мәшгульлек, грантлар, торак коммуналь тармак һәм башка мәсьәләләр каралды. Разиф Кәримов җирлек башлыкларына каралган мәсьәләләр буенча эшне көчәйтергә чакырды. Рәзимә Кашапова, Денис Ипатов, Татарстан хәбәрләре.